Анкарада 14 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 9 декабрь сишәмбе сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A яршиннәре белән www.trdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinle тыңлау кушымтасыннан Вот Эст радио каналынан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоган Төркия белән Венгриянең авиация, куркынычсызлык, технология, мәдәният һәм мәгариф өлкәсендә ике яклы хезмәттәшлекне көчәйтү турында килешүләр төзүен хәбәр итте. Эрдоган Венгрия хөкүмәт рәисе Виктор Орбан белән Истанбулда очрашып, ике илнең сәүдә күләменең 6 миллиард долларга җитүенә якын булуын әйтте. 2025 елда Төркия Венгрия фән һәм инновацияләр елыксаларында 28 уртак чара тормышка ашырылды һәм уртак проектларга ресурслар бүлеп бирелде дип өстәде ул. БМОның басып алынган Фәләстин территориясе буенча махсус хисапчысы Франческа Альбанезе Газадагы Израиль геноцидының дәһшәтен тәнкыйтьләп, аның бик күп дәүләтләрнең катнашуы белән башкарылуын әйтте. Ул халыкара җәмгыятьне тиз арада адымнар ясарга чакырды һәм күп яклылыкның калган өлешен сакларга теләүче дәүләтләр тиз арада яңа берлекләр төзеп, чын мәгънәсендә Берләшкән Милләтләр оешмасы кебек бергә торып, залимнарны пычмакка кысрыкларга тиеш диде. Альбанезе октябрь аенда чыгарган Газа геноциды коллектив җинаять хисабында өченче дәүләтләрнең Израильнең Газадагы гамәлләренә турыдан-туры ярдәм, материал җибәрү, дипломатик яклау һәм кайбер очракларда актив катнашу тәэмин итүен белдерде. БМО Израильнең Газадагы гуманитар хезмәткәрләргә керү мөмкинлеген туктатуы җитди мәсьәлә булып кала дип белдерә. Соңгы 7 атна дәвамында якынча 7 ярдәм хезмәткәренә көн саен үз вазифа урыннарына килү тыелган. БМО вәкиле Стефан Джужарек гуманитар эшләр координациясе офисына сылтама белән шартларының авыр булуын һәм даими чикләүләр аркасында ихтыяҗларның канәгатьләндерү мөмкинлекләреннән күпкә артып китүе турында кисәтте. Ул бу киртәләргә куркынычсызлык чикләүләре, тамгаханә тоткарлык йөк кертүдән баш тарту һәм Газа эчендә ярдәмне күчерү өчен аз санлы маршрутлар бирелү керә диде. Израиль армиясе сишәмбе көнне Ливанның көньягына һөҗүмнәре оештырып һәм нишанга Хизбулла эшләткән белем бирү кампусы белән кайбер корылмаларны алуын җиткерде. 2024 елның ноябрендә төзелгән һәм Израиль белән Ливанлы шигый төркем арасында 1 елдан артык дәвам иткән бәрелешләрне бетерүне максат итеп куйган утны туктату килешүенә карамастан, Израиль Ливанга һөҗүмнәрен дәвам итә. Ливан хөкүмәте Хизбулланы коралсызландырырга сүз бирде. Армия ел ахырына кадәр шик янындагы төркемнең хәрби аскырмасын таркатуны планлаштыра. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Сүрия дәүләт башлыгы Әхмәд Шара хөкүмәтенең яңа Сүрия төзү өчен конкрет адымнар ясавын һәм сүриялеләргә карата эшләнгән җинаятьләр өчен җаваплылыкны тәэмин итү максатыннан күчеш чоры хокукларына тугры булуын белдерде. Ул Бәшәр Асад режимы түнтәрелешенең 1нче еллыгын билгеләп узганда Димашкта чыгыш ясады һәм ватандашларны борчыган проблемаларны тыңлау өчен бәйсезлекнең 1нче көннәреннән бирле илнең төбәкләренә баруын әйтте. Шара бу фикер алмашуларның Сүриянең киләчәге турында күзаллау булдырырга ярдәм итүен белдерде. АКШта Бәшәр Асадның бәреп төшерелүенә 1 ел тулуны искә алды. Дәүләт сәркатибе Марко Рубио Сүриянең яңа сәхифә ачуын һәм сәяси күчешендә мөһим адымнар ясавын белдерде. Без Сүрия халкының сабырлыгын хөрмәт итәбез һәм азчылыкларны да үз иченә алган барлык күршеләре белән тату, бай һәм тыныч яшәүче Сүрияне яклавыбызны кабатлап әйтәбез, диде Рубио X платформасындагы белдерүендә. Сенатның тышкы эшләр комитетының партияләр арасы җитәкчеләре дә еллык саклану кануны проектына кертелгән Асад дәврендәге санкцияләрне бетерүне хуплый һәм режимның җимерелүенең 1 еллыгын мөһим баскыч дип бәяли.
Senatorlar Сүриянең яңа идарәсенең террорчылыкка каршы уртак чараларга җитди тугрылык күрсәтүен һәм соңгы алгарышларның 1 ел элек күз алдына китереп булмаслык тынычлык мөмкинлеге тудыруын ассызыклады. Ләкин алар Сүриянең алдында әле һаман узун юл барлыгын кисәтеп әйтте һәм Димашкны нигезсез сак астына алуларга һәм дини бүленешләргә нигезләнгән көч куллануларга кире кайтуга юл куймаска, Русия һәм Иран тәэсирен киметергә, канунсыз наркотик һәм химик корал запасларын юкка чыгарырга һәм югалган АКШ ватандашларын табырга ярдәм итәргә чакырды. Трамп идарәсе Сүрия режимына каршы кертелгән санкцияләрнең күпчелеген вакытлыча туктатты, ләкин чикләүләрне тулысынча бетерү өчен канун чыгаручыларга басым ясый. Куба югары мәхкәмәсе илнең элеккеге икътисад министры Алехандро Хил Фернандесның шымчылыкта гаепләнеп гомерлек төрмәгә хөкем ителүен белдерде. Бу утрауда соңгы елларда элеккеге вәкаләтләргә каршы ачылган иң күп игътибар җәлеп итүче эш. Хил 2018 елдан 2024 кадәр икътисад министры булды һәм вазифасыннан алынганга кадәр илбашы Мигель Диас-Канельнең иң якын хезмәттәшләреннән берсе иде. 2019 елда ул шулай ук баш министр урынбасары итеп белгиләнде. Вазифасыннан алынганнан соң атналар үткәч, Куба лидеры Хилнең җитди хаталар ясавын һәм коррупциянең кабул ителмәячәген әйтте, ләкин конкрет мәгълүмат җиткермәде. Куба югары мәхкәмәсе элеккеге министрның нинди эшләр башкарганын яки кем өчен шымчылык итүен тәгаен ачыкламады. Төркиядән канунсыз рәвештә чыгарылган ким дигәндә 41 Анадолу тарихи әсәре АКШтан кире кайтарыла. Гомуми бәясе $8 миллион арткан бу әсәрләр Нью-Йорктагы Манхэттен төбәк прокуратурасы офисында узган тантанада Төркия мәдәният һәм туризм министры урынбасары Gökhan Yazgıга рәсми рәвештә тапшырылды. Коллекциядә Анадолуның төрле төбәкләрендә яшәгән борынгы цивилизацияләргә караган сирәк әсәрләр бар. Аларның күбесе канунсыз контрабанда челтәрләре аша илдән урланган булган. Бу соңгы хәбәрләр иде. Татарстан хәбәрләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиядә Финляндия татарлары турында фәнни китап нәшер ителде. Ул хәтер, тарих һәм музыка Финляндия татарлары дип атала. Китапның авторы музыка белгече галим Измир шәһәрендәге 9 Июль университеты Нәфис сәнгать факультеты музыка кафедрасы җитәкчесе Айхан Эрол. Төрек телендә нәшер ителгән әлеге басма китап кибетләрендә сатуга чыгарылган. Айхан Эрол Финляндиядә гомер итүче татарларның музыка тарихын тикшергән. Иң элек ул гомум татар тарихын өйрәнгән. Аннары бер төркем татарларның ничек Финляндия туфракларында төпләнүе турында мәгълүмат китергән. Аларның Фин илендә этник төркем буларак яшәү рәвеше турында язган. Тарихи хәтернең милли музыканы саклап калудагы ролен Финляндия татарларының музыка культурасы аша аңлаткан. Профессор Айхан Эрол 1 ел Финляндиядә яшәп татар мөселман җәмгыятьләренең эшчәнлеген өйрәнгән, татар активистлары белән аралашкан, татар гаиләләренә кунакка йөргән, әңгәмәләр уздырган, тарихи хәтернең географик урнашу урынын алыштыру нечкәлекләрен аның гасырлар аша тәэсир итү көчен өйрәнгән. Татар тарихы һәм мәдәниятенә кагылышлы фәнни хезмәтләр укыган. Автор китапта кыскача әйткәндә этник музыканың Финляндия татарлары өчен әһәмиятен ачкан. Айхан Эрол шулай ук Төркиянең Бурса шәһәрендә узган халыкара төрки дөнья музыкасы тикшерүләре җыенында миграция, миллилек һәм музыка Финляндия татарлары Эрзинҗан шәһәрендә оештырылган Төркия Республикасы оешуга 1 гасыр тулганда 1нче халыкара төрки диаспора симпозиумында музыка аша мәдәни хәтернең саклануы һәм нәселдән нәселгә тапшырылуы дигән темаларга чыгыш ясаган.
1 декабрда Мәскәүдә 5 тапкыр креатив индустрия өлкәсендә Русия илкүләм премиясын тапшыру тантанасы булды. Әлмәт креатив шәһәр номинациясында җиңү яулады. Русия президенты администрациясе ярдәмендә гамәлгә куелган премия креатив индустрия үсешенә зур өлеш керткән профессионалларны, проектларны, компанияларны, шәһәрләрне һәм төбәкләрне бүләкләү өчен булдырылган. Әлмәттә 15 җәмәгать киңлеге яңартылган. Аеруча мөһим проектлар арасында креатив процесслар фабрикасы, индустриаль сквер һәм башка киңлекләр. Шәһәрне яхшыртуда Татнефть ярдәм күрсәткән. Шәһәрдә яшьләр белән эшләүгә аерым игътибар бирелә. Шул ук вакытта җиңел канатлар урам театры һәм аулак социаль театры кебек мәдәни проектлар гамәлгә ашырыла. Шәһәрнең һәм төбәкнең борынгы мирасын популярлаштыру өчен Кара күз музыкаль лейблы һәм шул ук исемдәге этномодерн фестиваль оештырылган. Профессиональ сәхнәгә чыгарга теләүчеләр өчен җырчы Сандугач иле һәм Афферин Әлмәт проектлар уздырылган. Унҗиденче һөнәр яшь режиссура фестиваленең нәтиҗәсе буларак яшь режиссерларга квалификацияне күтәрү буенча таныклыклар тапшырылды. Фестивальнең ябылу тантанасы Әлмәт театрының әлеге фестивальдә дебют буларак катнашкан Җиләкле җәй комедиясыннан соң булды. 3-7 декабрь көннәрендә Казанда төрле өлкәләрдән килгән театр коллективлары спектакльләр тәкъдим итте. Шулай ук Татарстанның яшь режиссерлары өчен мәртәбәле педагоглар тарафыннан уку-укыту программасы алып барылды. Фестиваль кысаларында белем алган яшь режиссерларга таныклыкны Казан дәүләт мәдәният институты ректоры Роза Шәйхаттарова кулыннан 20 яшь режиссер алды. Алар бөтенесе республиканың дәүләт театрларында эшләүче һәм режиссура белән кызыксынучы артистлар. Ике 2025 ел йомгаклары буенча Татарстанда мохтаҗларга 1200 тоннадан артык гашир садакасы тапшырылган. Азык-төлек продуктлары белән ярдәм итүче традицион акция ел саен Татарстан мөселманнары диния назарәте инициативасы белән үткәрелә. Быел җыелган продукция күләме буенча буа 100 тонна, балык бистәсе 82 тонна, әлки 76 тонна, чирмешән 75 тонна һәм балтач 68,6 тонна мөхтәсибәтләре лизер булган. Шулай ук Чүпрәле, Мамадыш һәм Әтнә районнары да актив катнашкан. Компания кысаларында җыелган азык-төлек хәйрия оешмаларына, социаль учрежденияларга, мөселман уку йортларына һәм мохтаҗ гаиләләргә тапшырылган. Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең Зәкат хәйрия фонды Казанда яшәүче 750 мохтаҗ гаиләгә ярдәм күрсәтте. Барлыгы 22 тонна яшелчә бирде. Акция 2017 елдан бирле республиканың барлык мөхтәсибәтләрендә үзәкләштерелгән рәвештә үткәрелә. Гашир ул мөселманнар мохтаҗларга уңышының 10нан 1 өлеше күләмендә бирә торган садака. Татарстан хәбәрләре. Төркия авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Буларны беләсезме? Истанбулда кошлар кунмаган мәчет булуын беләсезме?
Istanbul'ның Üsküdar бистәсендә урнашкан Шәмси Паша мәчете дөнья күләм танылган Мимар Синанның осталык әсәрләреннән, шедеврларыннан берсе. Üsküdar яр буенда Босфор бугазының мәрмәр диңгезенә ачылган урында урнашкан бу мәчет төрбәсе һәм мәдрәсәсе белән диңгездән каралган чакта бик нәфис күренеш тудыра. Мәчетнең каршысында исә Галата күпере һәм Халич урнашкан. Бик кечкенә һәм гади корылма булган көллият, 2-нче Сәлим белән 3-нче Мурат чорында вәзир булган Шәмси Әхмәт Паша тарафыннан 1580 елда Мимар Синанга ясаттырылган. Üsküdar яр буен бизәп торучы тарихи мәчет матурлыгы белән бердән кызыклы хикәясе белән дә таныла. Бик игътибарлы һәм тарапчан кеше булган Шәмси Паша Мимар Синаннан өстенә кошлар куна алмаган һәм пычрата алмаган мәчет салуын сорый. Инде булай да һәр мәчеттә төрле план кулланган Мимар Синан Шәмси Паша мәчете өчендә үзгә ayırmalı planını uğuli. Мәчетне төзер алдыннан тикшерүне үткәргән архитектор кошларның җилләрнең юнәлешеннән тәэсирләнүен белгән өчен Üsküdar'da төньяктан һәм көньяктан искән җилләрнең кисешкән урынын таба һәм мәчетне шул урында төзергә була. Bir юлы 2 төрле җил һәр фасылда туктаусыз искән, дулкыннар яр буена китереп бергән шушы урында кошларның мәчеткә төшүләре мөмкин түгел. 1580 елда гыйбадәткә ачылган бу мәчет вакыт белән халык арасында кош кунмас җамигы дип йөртелә башлый. Босфор бугазында алдында балык тотылган, китапханәсендә китаплар укылган һәм мәчетендә гыйбадәт ителгән шушы матур әсәр бүгенге көндә Üsküdar'ның символларыннан һәм Истанбулдагы тарихи мәчетләр арасында мотлак рәвештә күрергә кирәк булган урыннардан берсе. Буларны беләсезме? Bir телдә дөнья хәбәрләре trtworld.com адресында. Төркия авазы радиосы һәр вакыттагыча яныгызда. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының TRT Dinle кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 килогерц эшлегендә. Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән www.trtdinle.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән www.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз.
Тошыларыбыз турында уй фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК33, Яне Шакир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar_trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.